бик зур рәхмәт менә бөтен үзебезнең правительствога, президентыбызга бик зур рәхмәт. Всемирный конгресс татарының рәисенә бик зур рәхмәт Милишурәнең Василий Гаязовичка. Бик зур рәхмәт. Бик матур иттереп каршы алдыгыз. Кичәнәк менә Булгырда булып кайттык. Шул хәтле мәшәкатьләр, шул хәтле матур иттереп оештырганнар. Уш китмәле. Шул хәтле менә әрәхәт булды анда. Жол итеп, җырып, намазлар укып, әрәхәтләнеп кайттык кире Казаныбызга инде. Казан матурайган, Аллага шөкер. Менә бүген дә күрдегез бит, миләшүрәләр белән җыгышып утырып, сөйләшеп утырдык. Василий Гаязович бик матур гына бөтен программаларын сөйләп бирде, Аллага шөкер. Аларның коллегаларына, замнарына бик зур рәхмәт. Шулай итеп, безнең белән бергәләп эшлиләр алар. Конгресска киләчәккә нинди теләкләрегез бар? Конгресска килү минем шул расширение безнең менә татар телен ныграк бөтен Россия җирендә культурабызны күтәрергә кирәк. Шуның өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә бөтен дөнья татар конгрессына, Милишурәгә и Министерство культуры Республика Татарстанга. Шуның өчен алга таба барабыз, артка карамыйбыз, только алга.